Тапшыруның алдагы котлау сәламен біз Иске Кулатка эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Усманова Халидә Мубаракша кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны сеңлесе Фәридә, тормыш иптәше Равил, балалары Альбина һәм Раил гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез 1962 елның 13 ноябрендә Мусеевлар гаиләсе, Мубаракша Исхак улы һәм Мәрьям Юсуп кызы гаиләсендә якты дөньяга аваз сала. Иске Кулатка 1 номерлы урта мәктәбен тәмамлап, үз хезмәт юлын башлап җибәрә. 1980 елда булачак тормыш иптәше, кадерле җизнәбез Усманов Шагит Каюм улын очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике кызларын, Гөлнара һәм Данияны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде оныклары Диана, Айгөл һәм Вилданның бик кадерле әби-бабалары булып гомер сөрәләр. Тормыш иптәше белән апам Худайдан туры китерелеп куштырылган парлардыр. Шуңа да гаиләләренең чәчкә атып яшәве, хылыкларының туры килүе аркасында. Әйтергә кирәк, апам шикелле сабыр, тыйнак, акыллы, үз сүзендә торучан, мәрхәмәтле һәм ярдәмгә ашыгучан кешеләр бик сирәктер. Без аны һәр кешегә дә бары үрнәккә генә куяр идек. Кадерлебез, син тормышка ямь истә, без якыннарыңны куандырып яшисең. Һәр вакыт туганнарны җыеп, һәрберебезгә ачык йөз күрсәтеп гомер кичерәсең. Кешелекле, мәрхәмәтле, ярдәмчел син. Матур сыйфатларың өчен без якыннарың гына түгел, күпләр хөрмәт итә үзеңне. Балаларың әни дип, оныкларың әби дип эзелеп тора. Туган көнең уңайыннан сиңа бәхетле, озын гомер, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык сәламәтлек, гаилә шатлыгы, күңел тынычлыгы телибез. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең аяз булсын. Һәр чак шулай ягымлы, ихтыяр көчле, сау сәламәт бул. Киләчәктә дә бер-беребезнең шатлыкларына куанып яшәргә, һәр чак бергә булып, озын, тыныч гомер кичерергә язсын иде. Без сине бик тә яратабыз. Бергә озак яшигәле, куанышып торыйк дөньяда. Безгә кылган барлык яхшылыгың йөзе белән кайтсын сиңа да. Шатлык белән яшә, хәсрәт күрмә, тыныч булсын һәр чак күңелең, бәрәкәтле, матур тормыш сиңа, кояшларга тиңе гомернең. Бар канатлы, бәхет нуры юлдаш булсын, мәхәббәтең мәңге сүнмәсен. Кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Безгә кылган барлык изгелегең меңе белән кайтсын үзеңә. Тормышыбыз маягы син безнең, рәхмәт сиңа барысы өчендә. Хөрмәтле Халидә Мубаракшевна, юбилей тантанагыз мубарак булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Сүзләр күбәйде, апама барам әле, бу дөнья мәшәкатеннән башымнан ашкан мәлле. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа-ернәреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, бетерерлек түгел апа-ернәреңне. Кайын җиләген киптерсәң, шәйгә тәмле кышларың, апамның куллары алтын, бигрәк тәмле ашларың. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа-ернәреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа-ернәреңне.
сорашып хәлләремне әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне йөгереп каршы аласың сорашып хәлләремне әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне йөгереп каршы аласың сорашып хәлләремне